татар егетләре. Һәм инде шулар белән бергә без конкурсны алып баручылары Вероника һәм Зөлфәт. Остается лишь уточнить, а кто же здесь судьи? А как раз мы это сейчас и уточним. Татар Тюменской области, член Лиги профессиональных имиджмейкеров России Валима Сагитовна Ташкалова. Генеральный директор ООО «Арктикпром» изыскания Реваль Решатович Хуснутдинов. Специалист комитета по делам национальности Тюменской области Рустам Рашидович Галимов. Кандидат филологических наук, учитель татарского языка и литературы Чеченской средней школы Тюменского района Гузалия Халиловна Мулачановна. Мулачанова. Ну и, дорогие друзья, на самом деле это пятый юбилейный конкурс, который 5 лет назад мы начали, самые свои наилучшие качества, которые у вас есть. Победу вам каждому, чтобы каждый победил. Аминь. Также слово предоставляется Ренату Хамзиевичу Насырову. Исәнмесез, кадерле катнашучылар, кунаклар, тәбриклим сезне 5-нче конкурс белән. Искитәрлек татар егетләре, искитәрлек татар кызлары, менә безнең горур гадәтләрне күрсәтүчеләр бүген сәхнәдә. Алкышлар белән каршы алыйк, аларга теләкләр, зур-зур теләк калыйк. Бик зур рәхмәт. Һәм инде бисмилла итеп бүгенге конкурсыбызны башлап та җибәрик, дуслар. А начнем мы с первого тура конкурса, который называется «Визитка». Шушы турда егет кызларыбыз 1 минут эчендә татарча үзләре турында сөйләп бирергә тиеш булалар. И в течение этой минуты конкурсантам предстоит рассказать о себе как можно больше и интереснее. Карале, Вероника, әллә мин үзем турында сөйли башлыйм микән, әллә беренче үзем башлыйммы? Яшь егет, өйләнмәгән. Зульфат, кажется, это уже не из этой истории. Думаю, конкурсанты в своих визитках будут гораздо правдоподобней. Шулай булгач, дуслар, каршы алыгыз. Себер йолдызы һәм татар егете 2012 конкурсының егетләре һәм кызлары. Исәнмесез, апалар, исәнмесез, абыйлар, исәнме, әти-әнием, һәм исәнме, килгән дусларым. Минем исемем Илсөя Бичапова, Индрәй авылыннан булам. Гаиләбездә без 3 кыз, һәм әти-әниебез безне һәрвакыт тәртипле, сабыр, эш сөючән итеп үстерергә тырышалар. Туган телебезне яхшы беләм, һәм телне белүемә әти-әниемә рәхмәтле. Татар теле һәм әдәбияттан бөтен Россия олимпиадаларында бүләкле урыннар алып тордым. Шуның нәтиҗәсендә Төмән дәүләт университетының гуманитар институтында укыйм. Әмма интеллектуал ягыннан башка мин сәнгать ягыннан да үсергә тырышам. Бала чагымнан җырлыйм, шигырьләр сөйлим. Шагыйрь булмасам да утырып шигырь язам. Һәм аны көйгә салып җырлыйм. Бүгенге көндә Әмәл студиясының солисткасы булам. Хәзер миңа 18 яшь һәм киләчәк тормышыма кыюлык белән карыйм. Башта укуымны тәмамлап, күңелемә килгән эш табарым. Аннан соң, иншаллаһ, үземнең балаларымның йөрәкләрендә дә татар телебезгә, татар мәдәниятебезгә, гореф-гадәтләребезгә мәхәббәт тәрбияләргә тырышырым. Рәхмәт. Исәнмесез, яхшымысыз? Минем исемем Мөхәммәтшин Рамил. Мин Табул шәһәреннән. Унсигез яшь миңа. Укыйм педакадемияда, первый курста. Төп шөгылем музыка. Музыка мәктәптә укыдым. Вокалист булдым, баянчы булдым. Әмма хәзер рэп укыйм. Музыкада гына талантлы түгел мин. Башка да эшләрдә өлгерәм. Спорт белән шөгыльләнәм. Волейбол, баскетбол белән так. Шахматы, шашкалар уйныйм, тяжелый атлетикасы, легкая атлетикасы. Былтыр конкурста катнашылмадым. Яшь итем, әсәр түгел идем. Быел конкурста, быел конкурста килеп мөмкин, мөмкин итәм. Конкурстан соң минем морадым сәхнә, минем морадым сәхнәдә булу. Менә мин сәхнәдә. Конкурстан соң көч, кайрат, әҗнәс бирәде. Конкурстан соңыннан соң биеге, йырлалы, сөйге, уйныйы һәм яшәгә килә. Рәхмәт тыңлыгызга. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар! Олы мәхәббәт булып, дөньяга аваз салып, 1995 елда Яңа Асиял авылында симез Эльвира кызы тудым. Кояшта тудым микән, әллә йолдызларның матурлыкларын җыйдым микән? Мин бәхетле, минем әнием, сеңлем, дусларым, туганнарым бергә. Мин бәхетле, чөнки минем иң яраткан һөнәрем бию. Буш вакытымда үзем төрле-төрле биюләр өйрәнәм һәм аны сәхнәдә бөтен йөрәгемне биреп биергә тырышам. Үзем бик үткен, тырыш, сәләтле кыз мин. Куйган максатларыма һәр вакытта ирешергә тырышам. Мин бик бәхетле, хәтта бүген шушы сәхнәдә Себер йолдызы бәйгесендә торам. Рәхмәт игътибарыгызга. Исәнмесез, кадерле дуслар һәм хөрмәтле жюри әгъзалары. Мин Индрәй авылында үстем. Индрәй балыгын ашадым. Кылцак тамакка торса да, бераз җырларга өйрәндем. Көзгегә карадым да, үз-үземнән сокландым. Маймылдан да бераз сылу, сылу дидем. Һәм татар егете бәйгесендә катнаштым. Мин батыр, мин бик тыйнак, дусларым белән үз сүзле. Анда-монда әйләнсәм дә, тоткан балыгым эре. Шутка, юмор яратсам да, мин нык каты да була алам. Татар көе уемда, азан сүзләре йөрәгемдә. Машина кирәк дисезме? Ә кемгә кирәк түгел? Бөтен осталыгымны салып җырларым, тоткан машинамны алып кайтырмын. Килдем, күрдем, җиңеп кайттым. Хәерле кич, апалар, абыйлар, таныш булыгыз минем белән. Минем исемем Азалия. Мин газиз милләтемнең бер назлы гөле булам. Мулаш авылында туып үстем. Төмән дәүләт университетының татар теле һәм әдәбият бүлеген тәмамладым. Уку елларым бик кызыклы һәм нәтиҗәле булдылар. Мин фәнни һәм практик конференцияләрдә, Әмәл иҗат студиясе белән төрле фестивальләрдә бик актив катнаштым. Милләтем өчен яшим мин, халкым өчен хезмәт итәм мин. Туган авылымның мәктәбендә татар теле һәм әдәбият укытучысы булып эшлим. Балаларны яратам. Аларның сәләтләрен төрле яктан үстерергә, милли рухлы булып үсүләрен телим. Якыннарымны, тирә-ягымдагыларны сөендереп яшәү бәхет түгелмени соң? Мин беләм, бу бәйгедә катнашу тормышымның бер якты, истәлекле мизгеле булып калыр дип ышанам. Рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар һәм жюри әгъзалары. Мин төп Себер татарымын, чыгышым белән. Исемем Айдар Кангазин. Миңа 18 яшь. Яшим Төмән шәһәрендә. Укыйм нефть һәм газ институтында, беренче курсында. Мәктәптә укыганда шигырьләр ятлап, Таң йолдызы өлкә конкурсларында катнашып, беренче урыннар ала идем. Буш вакытымда спорт белән шөгыльләнәм. 10 классымнан Домру компаниясендә менеджер булып эшлим. Ә хәзерге көндә Төмән шәһәр мәдәният үзәгендә кубызда, курайда, сорнайда, барабаннарда уйнарга өйрәнәм. Анда мине Абузәр абый Миннебаев өйрәтә. Ә иң яхшы уйный торган инструментым, Әбүзәр абыйның нервлары. Хыялым, укуымны яхшы гына тәмамлап, армиягә барып кайту, аннары яхшы эшкә урнашып, сеңлемне укытырга булышу. Гаиләбездә мин туган телемдә сөйләшәм, татар шагыйрьләр һәм язучыларның әсәрләре белән танышып, өлкәдә чыккан газета, теле һәм радио тапшыруларын тыңлап укып барам. Төрле концертларга йөрим, катнашам, шулай ук дини, дини бәйрәмнәрен дә зурлап үткәрәбез өйдә. Конкурста мин үземне чын себер татар егете дип тойган өчен килдем. Монда татар егетләр, кызлар, күренекле шәхесләр белән таныштым, яңа дуслар таптым. Яшәү девизым, Син яшәмә җирдә файдасыз бер түмгәк булып тигез урында, янып калсын гомерең маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга. Азрак сөйләсәң, күбрәк ишетерсең дигәндәй, үзем турында менә шул. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт! Исәнмесез! Минем исемем Солкарнаева Яна. Тумышым белән мин Тубыл районының Байтамак авылыннан. Уку җирем минем Төмән дәүләт университеты. Ике юнәлештә укыйм, тәрҗемәче һәм тарих факультетларында. Алла бирсә, магистратурага, аннан соң аспирантурага керәсем килә. Әнием белән әтием мине укышлы, кызыклы һәм эчкерсез кыз дип үстерделәр. Шулай инде, тормышымны көчле һәм якты яшисем килә. Мин университетта төрле мероприятиеләрдә катнашам. Мин фәнни эшләр язам. Иң кызыктырган темам, ислам ислам фундаментализмы. Мин кешене яратам. Кеше саф күңелле, ачык йөзле булсын. Мин кояшны яратам. Кояш һәрвакыт көлеп торсын. Мин тормышны яратам. Тормыш гүзәл булып чәчәк атсын. Рәхмәт игътибарыгызга. Яхшымы сез? Хәзер мин үзем төрле сезгә әйтеп китәем. Мин, минем Башкортостаннан, Баймак районыннан, әтием Арамаш районыннан Сумыт авылдан. Мин нефть һәм газ колледжда соңгы курста укыйм. Нефть чыгару тармакта эшләрем, Алла бирсә. Буш вакытымда спорт белән булам. Футбол һәм волейбол уйнарга яратам. Хәзер тыгызрак бокс белән шөгыльләнәм. Минем төрле дусларым шулай диделәр. Ренат ярдәмчел, күңелле, тугры, батыр, белемне арттыратыгын. Мин аларның белән килешәм. Мин шантаем. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Исәнмесез, минем исемем Каримова Алия. Чыгышым белән мин Себер татар кызы. Күңелемдә рәхәтлек, яшим гел елмаеп, миңа язмыш елмая, тормыш юлым гөрләп яна. Әниемнең мин бер генә кызы, аның алтын хәзинәсе. Миңа ул көч бирде, йоз, йолдыз кебек яна торган күзләр, иманлы, ихлас күңел. Шулай ук, шулай ук мин креатив һәм заманча булырга тырышам. Төмән өлкәсенең татар яшьләре бердәмлекнең чараларында бик актив катнашам. Сабый чактан, ничек әбием өйрәткән, һәр адымны бисмилла белән башлыйм. Һәр көнемнең кадерен белеп яшәргә тырышам, артта бер дә каласым килми. Себер йолдызы бәйгесенә килдем, үземне сынап карарга, сәләтле татар яшьләре арасында аралашырга. Киләчәктә максатларым, Алла Тәгалә боерса, укуымны яхшы дәвам итү, кияүгә чыгып, зур гаиләнең әни булу. Менә шундый мин, гади себер татар кызы. Рәхмәт. Исәнмесез, дуслар! Рустам Юсуп улы Муталапов. Миңа 22 яшь. Кечкенәдән үк бию, футбол белән шөгыльләнәм һәм хәзер дә һөнәремне онытмыйм. 21 яшемдә армиягә барып кайттым һәм армиядән соң Тубылга укуга кердем. Үзем кешелекле, сәләтле, кыенлыклары булса да, үзләремне никадәр елмайткалыйм, башкаларга булышкалый тырышам. Татар егете конкурсына мин үз үземне күрсәткеле килдем. Татар телемне үстерделе, брейк-данс иҗатымны күрсәткәле. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Исәнмесез, яхшымысыз? Мин Калиева Гүзәл Әхтәм кызы. Шундый саф Төмән җирендә туып үстем. Хәзер бишенче гимназиясендә укыйм. Гимназияне бетергәч, Казан дәүләт университетында укырга керәм, Алла бирсә. Әтием Кашау яктан, әнием Күләвыдан. Гаиләмдә тәрбиягә карап, мин акыллы, тырыш һәм чын күңелле булып үстем. Баш шу Бу вакытта халык яратам, биям, җырлауны һәм шагыйрьләрне язам. Тарих һәм әдәбият белән кызыксынам. Себер йолдызы конкурсы минем өчен үсешкә бер баскыч. Мин килдем шунда үз татарлыгымны белергә һәм татар мәдәниятен күбрәк өйрәнергә катнашам. Рәхмәт сезгә. Исәнмесез, кадерле дуслар! Исемем минем Алмаз, кыйммәтле таш билгеле. Исемемнең җисеменә туры килеп, мине бизәп тора билгеле. Бу сылулык кайдан килгән дисез? Сере Ялуторның зәмзәм суында. Ул бит минем гүзәл туган җирем, Ялуторның иң матур җире. Ялутор бигрәк ямьле, карыйм сокланып кына. Әгәр сезгә насыйп булса, килегез очып кына. Мин саф татар гаиләсендә тудым, Себер татарлары арасында үстем. Телем камил, халкым сабыр, буем зифа, үзем гүзәл. Сез, дусларым, миңа ишәнегез, мин сөйләгән хак сүзләргә киләчәк исемем балкыр минем Төмән татарлары күгендә. Рәхмәт! Исәнмесез, минем исемем Афинә Исхакова, миңа 24 яшь. Мин сәнгать академиядә дизайнерлык 4 курста укыйм. Минем буш вакытым булса, кибетләр коллекцияләр тегәм. Үзенә килешкән кием кигән кеше кешеләр арада сөйкемлелеге белән, пөхтәлелеге белән аерылып торадыр. Үземнең коллекциям белән Москвада, Санкт-Петербургта чыгыш ясадым. Минем хобби, бию. Без дус кызларым белән детдомнарда, хәйрия концертларда биибез. Мин ашы тормышымда кешеләргә шатлык биргәли тырышам, аларның шатлыгына карап, үзем дә шатланам. Тагын бер, тагын бер яраткан эшем бар, рәсемнәр ясау. Мин рәсем ясаганда бөтен төннәрдән ял итәм, аннан соң кән сорауларга җавап табам. Бу бәйге минем тормышымның тагын бер баскычы. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Яхшылармысыз, хөрмәтле туганнар? Мин Сала авылыннан, Себер татары Дамир Сәет улы Абдразаков. Миңа 21 яшь. Бала чагымнан рису белән шөгыльләнәм. Автомобильләр, музыка мине кызыксындыра. Буш вакытымда мин гитарада уйнап, җырларга да яратам. Әткәм белән инәм мине тырыш, сабырлы, милләтемне яраттырып үстерделәр. Шуның өчен мин аларга олы рәхмәт әйтәм. Минем төп хыялым олы, бәхетле гаилә кору. Алла бирсә, конкурстан соң мин сылу, тәртипле кызны табам. Беләсезме, кадерле дусларым, минемчә, безнең халык бик көчле, тату һәм талантлы. Һәм мин бүген сезгә аны тырышып күрсәтермен. Рәхмәт сезгә! Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мине әнием һәр эшемне, һәр гамәлемне шушы изге сүзләрдән башларга өйрәтте. Таныш булыйк. Мин Инзилә Рафил кызы Нугманова булам. Бик матур бер авыл бар. Менә шунда мин туган. Алан саен карлыган, агач саен кош кунган. Татар теле өзелми, шундый матур яңгырый. Нинди гаҗәп авылда насыйп булды туарга, дип яза туган авылым Киндерле турында кадерле авылдашым Шәүкәт абый Гаделша. Авылым миңа моң, илһам бирде, сәнгать сөяргә өйрәтте. Мин хәзер унынчы сыйныфта укыйм. Беренче сыйныфтан ук җыр-бию белән шөгыльләнәм. Ихлас вокаль һәм бәйрәм бию төркемнәренә йөрим. Без ел саен район һәм өлкә бәйгеләрендә катнашып, дипломант һәм лауреат исемнәренә лаек булабыз. Себер йолдызы бәйгесенә бик теләп килдем, үземне сынап карыйсым килде. Авылдашларымның, якыннарымның ышанычын аклыйсым килә. Кадерле дуслар, уңышлар яусын безгә! Рәхмәт! Ак карлы Себерем минем, син минем туган ерем, синдә генә бетсен иде минем калган гомерем. Яхшымысыз? Мин Динар Тасбулатов, миңа 23 яшь. Тюменская дорожная компанияда автострадасында эшләйм. Эшемне яратам. Коллективыбыз яшь, тату, эшмәгәр. Мин тыйнак, пөхтә бала, олыларны хөрмәт итәм. Йырны, уйны, спортны яратам. Буш вакытымда Яркәү районы Ваңгы авылына барам. Атылган науга, бетсен, утын белән булышам. Үз телемне, культурамны белгән өчен аларга рәхмәт әйтәм. Әнием минем сылу, кешелекле. Шуңа күрә миңа аңа ошаган хатын кирәк. Әйбәт, тату, хәерле коруны теләйм. Акыллы, кешеләргә ярдәм итә дигән. Балалар булуны күз алдыма китерәм. Тыңлавыгызга рәхмәт. Барыгызга да хәерле кич. Мин Мамбеткулова Лилия. Башкортстан Республикасының Стәрлебаш авылында туып үстем. Әти-әнием минем исемемне эй яратып кушкан, яратып. Туган көе назлы бер чәчәккә, мин сабыйны гөлгә охшатып, бии беләм, тегәм, бәйлим дә мин, тәмле итеп ашлар әзерлим, спорт белән җитди шөгыльләнәм, бик шәп скалолазчы хәзер мин. Куркып тормыйм авырлыклар килсә, акылымны тыңлыйм бәхәстә. Дуслык хисләренә дан җырлыйм мин, гаделлекне сөям һәр эштә. Туган телем, татар теле минем, әнкәм теле, туачак бәбкәм теле. Беркайчан да сатмам, алыштырмам матур, батыр, газиз телемне. Язмыш мине Акбуранга төреп, Төмән якларына китерде. Чын күңелем белән үз иттем мин суык, кырыс, серле Себерне. Табиб булу минем хыялым. Хезмәт итү Төмән халкына. Аллаһ саулык бирсен тугры яшәр өчен Гиппократка биргән антыма. Яхшымысыз? Вагай районында туып, үсеп, Вагай елгасыннан суын эчеп, килеп бастым сезнең алдыгызга, үзем турында кереш сүз әйтергә. Әткәй Илшат диеп исем биргән. Әнкәм сөте белән сәләт сеңгән. Кәрәк чакта Гүзәл апам бирә киңәш, Абый дип сөенә гел әнекәш. Мәктәп чактан бик тырыш, район фестивалендә гел уңыш. Мин спорт белән шөгыльләнәм, гитарада уйныйм һәм җыр язам. Йолдызлык буенча мин укчы. Укчы дигән исемемә тумышымнан тугры. Мин көрәшче, минем өчен дөньясы атыш кыры. Максатка бару юлында булмый мине туктатып. Бәхет кошын да алдыма төшерермен ук атып. Рәхмәт! Исәнмесез, дуслар! Исәнмесез, туганнар! Мин Янишева Диляра, миңа 21 яшь. Тобол социаль педагогика академиясендә психология факультетында укыйм. Минем һөнәрем сайламадым. Укытучылар гаиләсендә тудым. Мин яратам сезне. Зур рәхмәт. Исәнмесез! Мин Йортлыбаев Тимур Хәйрат улы. Мин Ялт районының Ташавыл авылыннан. Минем авылым бик әйбәт җирдә урнашкан. Ул танылган кешеләргә бик бай. Хәзерге вакытта мин авылымнан китеп Төмән шәһәрендә организация ГАЛС ГАЛС организация оешмасында эшлим. Минем авылым Ташавылда яши. Гаиләдә без өч бала. Аларга мин үрнәк. Минем гаиләм минем өчен үрнәк. Шуңа күрә мин дә шундый гаилә төзергә хыялланам. Конкурска килдем машина атырга. По-любому отам дип уйлыйм. Бөтен, бөтен сәламәтемне, бөтен, бөтен көчемне, сәламәтемне җиңүгә салам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт көчле алкышларыгызга. Шулай итеп визиткалар аша инде без конкурсантларыбыз белән бераз гына танышып киттек. Инде жюри әгъзалары да беренче билгеләрен кәгазь битләренә төшергәннәрдер. Шулай итеп инде безнең эш кайный дигән сүз. Да, работа кипит, но началась она гораздо раньше, ведь всему тому, что происходит сегодня на сцене, предшествовал огромнейший труд организаторов проекта. Ә хәзер инде сезнең игътибарыгыз видео экраннарга. Татар егете. Татар яшьләре. Татар яшьләре. Яшьләр арасында яңа йолдызлар, исемнәр ача, нәкъ менә спорттагы кебек. Шулай дигәч, киләсе 2013 елда Казан шәһәрендә Бөтендөнья җәйге уеннар универсиадасы үтүен искә төшердем. Анда да бит яшьләр генә катнаша. В спорте надо мечтать, надо уметь дерзать. Спорт призывает помериться силой, преодолеть себя, но осеняет лаврами лишь того, кто борется за победу честно, открыто и бескорыстно. И участие девушек и юношей в конкурсе Себер Йолдызы и Джигит еще раз доказывает это. Әйдәгез, үзебез дә үз күзләребез белән шуңа инаныйк әле. Көчле алкышлар белән безнең яшьләребезне каршы алыгыз. Рамиль Мухаммедшин. Гребенец. Айдар Хангазин. Азалия Габдрахимова. Ринат Аминов. Яна Сулхарнаева. Рустам Муталапов. Алия Каримова. Алмаз Кулидуллин. Гузель Калиева. Дамир Абдразаков. Эльфине Исхакова. Динар Ташбулатов. Инзиля Нагманова. Ильшат Аббасов. Лилия Мамбеткулова. Тимур Юртлубаев. Диләрә Янишева. Себер йолдызы һәм татар егете проекты яшьләр арасында популяр һәм кирәкле дип санала. Һәм елдан ел көч җыеп катлаулырак һәм кызыграк булып бара. Ә инде ахырынача җиткән егет кызларның иң булганнары җиңеп чыга. По счастливому стечению обстоятельств год создания Конгресса татар Тюменской области совпал с годом реализации первого проекта «Звезда Сибири» «Джигит», и в этом году главному вдохновителю и организатору проекта Конгресса татар Тюменской области исполняется 5 лет! Традициягә кереп, 5 ел сезнең күзләрегезне һәм күңелләрегезне шатландырып, зур сәхнәдә чын батыр татар егетләрен һәм гүзәл, уңган татар кызларын күрә алабыз. Каршы алабыз, кадерле дуслар. Сәхнәдә элекке елларда җиңеп чыккан конкурсантлар. Алкышларга күмик әле аларны. Вице-мисс Себер йолдызы 2008 Ильяна Садыкова. Вице-мисс Гафу итегез, Мисс Себер йолдызы 2009 Зөлфия Алеева. Мисс Себер йолдызы 2010 Рамиля Речапова. Татар егете 2010 Фәнил Сайфуллин. Мисс Себер йолдызы 2011 Джамиля Шарафутдинова. Татар егете 2011 Руслан Ильясов. Как бы нам сегодня не ослепнуть от вашего блеска. Слово вам, звезды Сибири и джигиты. Рәхим итегез. Встречаем громкими аплодисментами. Добрый вечер. Очень рада, что с каждым годом этот конкурс становится все более лучше, интереснее, зрелищнее. Рада, что очень много зрителей в зале. Желаю удачи участникам, не волнуйтесь, все в ваших руках. Спасибо. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Мин Себер йолдызы татар егете бәйгеләрен һәм аларның төп оештыручысын Төмән өлкәсенең татарлар конгрессын ихлас күңелдән бәйрәмнәре 5 еллык юбилейлар белән котлыйм. Мин сезгә рәхмәтләремне белдерәм. Шушы 5 елны шушы бәйгене әзерләгәндә күп көч түгелгән һәм минемчә тиккә түгел, безнең татарлар, татар яшьләребез, татарлардан башка бүтән милләтләр дә безнең мәдәниятебез, телебез һәм инде безнең культурабыз белән күбрәк кызыксына башладылар. Һәм мин Себер йолдызы тарихында булуыма бик шатмын һәм горур. Рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Бүген шушы мизгелләрдә сәхнәдә торуыбызга мин бик шат. Себер йолдызы һәм татар егете бәйгеләре инде бер бик зур бәйрәм булып тора. Без татар яшьләре бик бәхетле, чөнки безнең өчен шундый уникаль проектлар оештырыла. Һәм дә инде конкурсның организаторларына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки бу конкурслар безнең алдда яңа юллар ача, йөрәкләребездә яңа хисләр тудыра. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә әйтеп китәм. Кыскалыкта осталык. Рәхмәт. Хәерле кич. Исәнмесез, хөрмәтле жюри әгъзалары. Туганнар, дуслар. Менә бер ел да узып китте инде. Безнең 2011 елгы Себер йолдызларының һәм татар егетләренең вакыты үтеп бара инде. Хәзер инде 2012 елгы Себер йолдызлары һәм татар егетләре үзләрен яхшы якларын күрсәтергә тиеш. Шул уңайдан барыбызга да уңышлар теләп, сезгә чын күңелдән хөрмәт итеп һәм яратып, Джамиля Шарафутдинова. Руслан Ильясов. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, яшьләр, әйдәгез, көчле алкышлар бәйгегә алар. Һәм инде бер генә теләк, машиналарыбыз йөреп торсын. Исән-имин булыгыз. Әйдәгез, көчле алкышлар белән татар егете һәм Себер йолдызы конкурсы җиңүчеләрен озатабыз. Рәхмәт, егетләр, кызлар. Уңышлар сезгә. Сау-сәламәт булыгыз. Калганнарга үрнәк булып торырга язсын. Дорогие друзья, ну а мы продолжаем зажигать новые звезды конкурса «Звезда Сибири» и «Джигит» 2012. Yeah. Мәхәббәт бир! Инде! Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары. Эй, хоп! Кая бара? Борыл! Менә менә сине, борыл! Актүш, борыл, хайван! Во менә, шулай. Эх, алмагачлары! Эх, Мөкәррәмә Мәдинә Мөнәввәрә, эчеңдәге серләреңне сөйләмә берәүгә дә. Шундый матур көйләр онытыла бара. Шуны уйласам, йөрәгем әллә нишләп китә. Кызганыч. Мин бары көтүче генә шул. Ә көтүчеләр күп бит без. Мин дә менә Әлфиямә өйләнеп, балаларыбыз белән үз телебездә сөйләшеп, үзем уйный торган бу матур көйләрне аларга өйрәтсәм. Ә Әлфия, Әлфиям кызларыбызны тыйнаклыкка, сабырлыкка, олыларны хөрмәтләргә һәм кул эшләренә өйрәтсә, менә бит! Юк, безнең кебек авыл егетләре һәм кызлары булганда, халкым теле, моңы яшәячәк, киләчәге аның якты булачак. Әйдәгез, борылыгыз, кайттык! Актүш, борыл! Әйдә! Назларыңны тоеп яшәр идем. Яннарымда, әгәр син булсаң, бар җылымны сиңа бирер идем. Мине сөйсәң, мине яратсаң, курыкмыйча хәтта гомеремне бирер идем синең кулларга. Дөньядагы бөтен матур гөлне сибәр идем синең юлларга. Я съем, не була, мало я була, дурага. гөлнәем, тимәгез үкенде соңыннан. Эх, сары гөлнәем, үкенде соңыннан. Эх, сары гөлнәем, үкенде соңыннан. Сары гөлнәем, үкенде соңыннан. Эх, сары гөлнәем, үкенде соңыннан. Вәт. Сагышым. Ах, тиләр авызыңны үпсә, ни кайгы сине шул чакта үлсә. Мәхәббәтсез, лыгырдыйсың шунда жукны, үзеңдә дә бер килмәгән җирең жукмы? Ачуланма, малым, синең китте дип әйтмим җаһаным. Синең төсле матур кызлар сирәк бит. Атың алсаң, иләк сүмеч кирәк бит. Сине алсаң, иләклек һәм сине сүрек. Булмыш, акча туздырма кирәк бит. Өйләнешкәннән соң 10 ел вакыт үтеп тә китте. Тәмәкене тотмады, бер кайчан да эчмәде. Эшемнән дә вакытында өйгә кайта башладым. Хәй, шулай да эшләре, хатынга булмый яра. Уртанчысын уйнатам, икенчесен йоклатам, чебен киемен чирик уннан елавыннан туктатам. Хәй, болай да эшләре, хатынга булмый яра. Өйдә булса, себереп көзгедә ял итә, суын булса киптерә. Хәй, болай да эшләре, хатынга булмый яра. Йоклыйм кояш, аклыйм ак, ял итим дисәм бераз. Синер кеше, сиңа җитте Хәләтем, эшләре, ничек булмый Язмыш очраштырганга да, безне кавыштырганга да, Ходаема рәхмәтлемен, назларыңны тоя алганга. Җылы кулларың битемдә, тирән карашлар күзләрдә. Әйтче, зинһар, әйтче нигә? Бу мизгелләр тик хәтердә. Була алмадык мәңге бергә. Мин күкләрдә, ә син җирдә. Язмыш очраштырганга да, безне кавыштырганга да. Ходаема рәхмәтле мин, назларыңны тоялганга. Җылы кулларың битемдә, тирән карашлар күзләрдә. Әйтче, зинһар, әйтче нигә, бу мизгелләр тик хәтердә. Була алмадык мәңге бергә. Мин күкләрдә, ә син җирдә. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Шулай язгандыр, күрәсең, белмәдем иртә китәсең. Сиңа гына атап язган калды сүзләр әйтеләсе. Күзләремнең күзләреңә яратам дип бер дәшәсе. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Елама син, нык бул, күз нурым. Бәхетле бул, җаным. Барысын да сизәм, тоямын. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Мин рәхмәтле бары сиңа, җаным. Бәхетле бул, җаным. Яратам бары сине генә, җаным. Бәхетле бул, җаным. Сау бул мәңгегә, җаным. Йөрәгемдә астыра, яшәү, сөю, мәңгелек формула. Аны оныткан, сәнчектә хур була. Син минем сөйгәнем, мин кемне яраттым. Мин җылыйм күлгәнем, йөрәгемдә тараттым. Мин матур кисәгем, кем алган булсура, Канатым кайната, җелекне суыра. Күңел тулы назлар, киң яланнар гөлгә күмелә. Үткәннәрне уйлап, бераз яман сулап, килдем әле Аккош күленә. оценки жюри.